Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валиллаһи галан наси хаҗҗул бәйти ман истатага иләй сәбила. Аллаһ субхана тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, көче җиткән кешеләргә Аллаһга гыйбадәт кылу өчен хаҗ кылу фарыз кылынды. Безнең инде күп кенә кардәшләребез бүгенге көндә дөньяның бөтен почмакларына мөселманнар Мәккә-и Мөкәррәмәгә җыелдылар, хаҗ кылырга, хаҗ гыйбадәтен үтәргә дип. Һәм инде 12-се көнне Корбан гаете була барыбыз өчен дә. Шуңа күрә бүген инде без шушы хаҗ турында, корбаннары турында искә төшереп китәрбез. Чөнки китә башлагач инде бәясе кыйммәт дип әйтәләр. Һәм инде әлбәттә инде менә шулай бер ел алдан акча түләсәләр, аның бәяләре дә очсызрак була, аларны да белеп торырга кирәк. Һәм инде кемнең нияте бар, Аллаһ субхана тәгалә аңарга юлына җиңеллек кыла. Быел, мәсәлән, инде бушка баручылар да булды, Диния нәзарәт тарафыннан ярдәм бирелеп, һәм инде ярты бәясенә дә һәр мәчеттән берәр кешегә рөхсәт ителде. Хаҗ ул ислам баганаларының берсе булган олы бер гыйбадәт. Хаҗ дип Мәккә-и Мөкәррәмәгә барып, шәригатьтә күрсәтелгән рәвештә билгеле бер гамәлләрне кылу белән бергә Кәгъбәтулланы зиярат кылуга әйтелә. Аллаһ субхана ва тәгалә инде Коръән-и Кәримдә әйтә: "Валиллаһи галән-наси хаҗҗул бәйти ман истатага иләйһи сәбила." Көче җиткән кешеләргә Аллаһка гыйбадәт кылу өчен хаҗ кылу фарыз кылынды. Азат, акыллы, балигатькә ирешкән, сәламәт, сәфәре тәмамланганчы юл чыгымнарына һәм үзенең гаиләсендә, гаиләсенең яшәешенә дә җитәрлек малы булган мөселман кеше үз гомерендә бер мәртәбә билгеләнгән көннәрдә, ягъни Зулхиҗҗә аеның 8-нче, 9-нчы, 10-нчы, 11-нче, 12-нче көннәрендә шәригатьтә билгеләнгән рәвештә тиешле тәртип белән хаҗ кылырга тиеш. Хатын-кызның исә озатып баручы атасы, ир туганы, ире яисә улы, ягъни мәхрәме булырга тиеш. Хаҗ гыйбадәте безгә Ибраһим галәйһиссәламнән калган. Ибраһим галәйһиссәлам инде гомере буе Аллаһ Тәгаләгә, Раббысына догада булып, кушканнарын үтәп, тыйганнарына тыелып яшәгән. Алар ул инде шул картайган көненә бала шатлыгы, кайгысы күрмәгән һәм Аллаһ субхана тәгалә аңарга картлык көнендә бала, ир бала белән шатландыра. Әмма инде бу сынауның башы гына була һәм инде Аллаһ субхана тәгаләнең әмере белән Ибраһим галәйһиссәлам хатыны Хаҗәрне һәм улы Исмәгыйльне чүлгә илтә. Һәм аларга бераз ризык, су калдыра, һәм инде шулай иттереп аларны чүлдә ялгыз калдырып китә. Һәм инде Хаҗәр аның артыннан Ибраһим, син безне кеше яшәми торган ризыксыз, сусыз җирдә калдырып китәсеңме дигәненә ул җавап бирми, һәм ул берничә тапкыр сорагачтын, яңадан Хаҗәр әйтә, соравын кабатлап, моны сиңа Аллаһ боердымы ди. Шунда инде Ибраһим галәйһиссәлам әйе дип җавап бирә. Һәм шуннан соң Хаҗәр тынычланып, Раббым безне һәлак итмәс, Аллаһ безне һәлак итмәс ди. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сорап дога кыла һәм китеп бара. Инде калдырган ашарга ризыклары, эчәргә сулары беткәчтен Хаҗәр инде бераз берәр узып баручыны күреп булмас микән дип Сафа тавына менә һәм инде беркемне дә тапмый, аннан кире кайта инде Мәрва тавына менә һәм шулай иттереп ике тау арасын җиде кат йөри. Һәм инде бу хаҗ гамәлләренең берсе сагый булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шунда Исмаил галәйһиссәлам яткан җирдә чишмә чыга, зәмзәм суы. Бүгенге көндә бөтен дөнья мөселманнары без эчәбез, шифа эзлибез, шифа табабыз һәм инде шушының зәмзәм суын кулланабыз һәм зур күчтәнәч иттереп безгә хаҗ кылучылар алып кайта. Шул шуннан бирле бүгенге көнгә кадәр чыга һәм инде бу төбәктә бердән-бер чишмә һәм шул кадәр зур сулы. Ибраһим галәйһиссәлам алар янына килеп йөри торган була, хәлләрен белә торган була, әмма көннәрдән бер көнне төшендә күрә, үзенең улы Исмагыйльне корбан иттереп чалган. Һәм инде бу Аллаһ субхана тәгаләдән боеру була, һәм ул боеруга бер сүзсез буйсына. Һәм инде ул буйсынып кына калмый, хәтта инде улы Исмагыйльгә бу хакта әйтә, мин сине корбан иттереп чалырга тиеш дип, яшь кенә булса Исмагыйль галәйһиссәлам. Һәм менә бу икесенең арасында булган мөнәсәбәт үзе үк безгә бала тәрбиясенә бер мисал булып тора. Бүгенге көндә инде балаларны тегеләй дип, былай дип, алдап, нитеп, төрле нәрсәләр эшләтергә, шулай тәрбияләсәң җиңелрәк дип әйтергә тырышалар инде. Әмма Ибраһим галәйһиссәлам хәтта улы Исмагыйльгә дә Мин сине, ул бит аны алдап алып барадыр корбан чалырга, мин сине тегендә алып барам, монда алып барам дип. Юк, ул турыдан-туры әйтә, мин сине корбан чалырга Аллаһ Тәгаләдән боерылдым ди. Һәм нәрсә дип җавап бирә Исмаил галәйһиссәлам? Я әбәти фгал ма ту'мар, сатаҗидуни инша Аллаһу минас сабирин. Әй әтием, син үзеңә боерылганны кыл, ә мине исә Аллаһ теләсә сабыр итүчеләрдән табарсың ди. Һәм инде менә бу күрсәтеп тора иманның никадәр дәрәҗәдә нык булуын. Атасының да, улының да. Атасы боерыла үзенә инде үзенең иң кадерле нәрсәсе белән, иң кадерле картайган көнендә генә тапкан баласын корбан иттереп чалу белән. Һәм инде улы да бер сүзсез аңарга буйсына. Һәм инде әмма соңгы вакытта, инде соңгы мизгелдә, дип әйтик инде, Исмаил галәйһиссәлам куй белән алыштырыла һәм шуннан соң инде Ибраһим өммәтенә, милләтенә ел саен корбан чалу йөкләтелә. Һәм бүген күпләр корбан чалуга әһәмият бирәсе урынга корбан итен ашауга зуррак әһәмият бирәләр. Шуңа күрә дә инде корбан ите шундый дәрәҗәле нәрсә булгач, аны сатучы да табыла, алучы да табыла. Әмма шәригатебездә сатып алу тыела. Һәм инде корбан итен. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә төрле кешене төрлечә сыный, кемгәдер байлык бирә, кемдер бай була, аңарга корбан чалу йөкләтелә. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә мал бирми, ул мохтаҗлыкта була, аңарга шушы корбанның өлеше бирелә. Корбан байларның менә шушы җәмгыятьне имин итү өчен, тигезләү өчен бер менә шушы бер чара булып тора. Байлар тарафыннан бирелергә тиеш. Аның итенә килгәндә ите аның гади ит инде. Һәм инде башкаларны ризыкландырырлык мөмкинлеге булмаган кеше үз гаиләсен генә ризыкландыруга тотса да корбаны дөрес була. Һәм инде без әлбәттә инде без моны инде өстебезгә йөкләтелгән бурыч иттереп кабул итәргә тиешбез. Һәм инде чынлап та инде корбан ите белән мәҗлесләр уздырып, туганнарыбызны сыйларга тиешбез. Гади ит булса да ул барыбер инде ул шушы ни белән бәйле безнең шушы корбан гаетебез белән бәйле, корбан йоласы белән өстебезгә йөкләтелгән ваҗиб гамәл булып торарак. Һәм инде без аны бирергә тиешбез мохтаҗларга. Корбан чалу белән бәйле булган тагын бер шундый ук вакыйга хаҗ гамәлләреннән булып тора. Ибраһим галәйһиссәлам Исмаил галәйһиссәлам корбан итеп чалганда аларга шайтан очрый һәм Ибраһим галәйһиссәламгә әйтә: "Болай эшләмә, ничек итеп син үзеңнең улыңны корбан итеп чалырмакчы буласың? Бу төш кенә бит ди. Мин болай сиңа болай эшләмәскә киңәш бирдем, бу зур җинаять ди." Ибраһим галәйһиссәлам шайтанга таш ата һәм шайтан юкка чыга. Хаҗ гамәлләреннән калган бер гамәл ул инде шайтанга таш ату менә шушы вакыйгадан кала. Һәм шайтан шулай ук бүгенге көндә дә ничек Ибраһим галәйһиссәламгә килә, ничек атабыз Адамга килә җәннәттә, инде тыелган агачның җимешен ачты һәм инде ничек килә, ул бүгенге көндә дә шулай яхшы киңәшче буларак килә. Һәм шуңарга күрә дә инде нинди генә яхшы булып күренгән әйбер дә, әгәр дә ул шәригатькә туры килми икән, ул аны үтәргә кирәк түгел. Ул шайтан шулай иттереп күрсәтә, тыелган нәрсәләрне яхшы иттереп күрсәтә адәм баласына бүген дә. Аллаһ Субхана Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламгә бу изге җирдә Аллаһның йорты булган Кәгъбәтулланы төзергә боера. Алар бу эшне уңышлы гына башкарып чыгалар һәм Аллаһ Тәгаләдән хаҗ тәртипләрен өйрәтүен сорап дога кылалар. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Ибраһим белән Исмагыйл галәйһиссәламнәр Кәгъбәтулланың нигезен күтәргәч, "И Раббыбыз, эшебезне кабул ит, син ишетүче һәм күңелләрне белүчесең" дип дога кылдылар. И Раббыбыз, икебезне дә үзеңә итагать итүче мөселманнардан кыл, нәселебездән дә мөселман булган җәмәгатьне насыйп ит, безгә хаҗ гамәлләрен өйрәт һәм тәүбәләребезне кабул итеп, гөнаһларыбызны гафу ит. Син, әлбәттә, тәүбәләрне кабул итүче рәхимлесең дип. Кәгъбәтулла төзелеп беткәч, Ибраһим галәйһиссәлам Раббысы тарафыннан башкаларны хаҗ кылырга боерыла һәм Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج غميق. Кешеләрне хаҗга чакырып, кычкыр, җәяү йөреп сиңа килерләр вә арык дөяләргә атланып килерләр. Ул дөяләр ерак юлларның һәрберсеннән килерләр. Чынлап та бүгенге көндә инде дөяләр белән дә килүчеләр бардыр, якын тирәдәгеләр инде җәяү дә килә торганнардыр, ераклардан самолетларга утырып киләләр, поездлар белән киләләр, бөтен дөнья халкы җыела. Һәм инде ничә миллионлаган, хәтта дистә миллионга якын кеше җыела. Аның инде төгәл генә санын да әйтмиләр, болай офицер 3,5 миллион, 4,5 миллион дип әйтәләр. Аның әле үз халкының теркәлмәгәннәре дә шул кадәр үк була да торгандыр. Хаҗ үтәү гамәлләрен үтәү тәртибе атабыз Ибраһим галәйһиссәламнән калган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә күрсәтеп, өйрәтеп калдырган хаҗ рәвеше ул асылда шушы Ибраһим галәйһиссәлам кылган хаҗ. Шуңа күрә без аны бер үзгәртүләрсез шул рәвешчә башкарырга тиешбез. Хаҗ гамәлләренең фарызлары бар. Үтәсәң савап, үтәмәсәң гөнаһ булмый торган ирекле гамәлләре бар. Ирекле гамәлләре булып тора кара ташны үбү һәм инде кара ташны үбү турында инде мөшрикләр әйткәндә сез дә менә табынасыз дигәндә Гомәр радиаллаһу анһу җавап бирә: беләм, бу таштан бернинди зыян да юк, файда да юк, әмма мин аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үпкәнгә генә үбәм ди. Һәм без дә хаҗ гамәлләрен ниндидер дөнья байлыгы, дөнья файдасы яисә бер мода буларак үтәмибез, бәлки ислам диненең 5 баганасының бер баганасы буларак өстебезгә йөкләтелгән фарыз гамәл буларак үтибез. Хаҗ бөтен гыйбадәтләрне, ягъни җан, тән һәм мал гыйбадәтләрен үз эченә алу өстенә мөселманнар өчен бер гыйбрәтле вакыйга да булып тора. Ул мөселманга кыямәт көнен хәтерләтә. Һәр кеше бер төрле киемнән, берсенең берсеннән артыклыгы юк, әйтерсең барысы да Раббысы, Раббылары каршына җавапка басып басканнар һәм җавап бирергә әзерләнгәннәр. Һәм инде бу көннең, әлбәттә инде бу вакыйганың кыямәт көненә бер мисал булу турында Аллаһ субхана тәгалә бер кутси хәдистә әйтә: "Эй адәм балалары, ышанмыйсызмы минем сезне Гарасат мәйданына җыячагыма? Ышанмыйсызмы анда хәл әхвәлләргә, әмма сезгә җир йөзендә бу дөньяда мисал итеп ошбу хаҗ гамәлен тиешле күрдем. Барыгыз, күрегез, олуг гыйбрәт алыгыз һәм кыямәткә кадәр үзегезгә хисап кылыгыз." Һәр кеше аңларга тиеш. Дөнья, бу дөньядагы һәр җан иясе, һәр нәрсә һәм дөнья үзе дә шулай ук үлүче, бетүче. Кеше үлә, күпмедер вакыттан соң яңадан тергезелә һәм Раббысының каршына җавапка баса, һәм инде бу көн кыямәт көне була. Күпләр кыямәт көненең хаклыгына ышанмыйлар, аны ялганга саныйлар. Ә бит кыямәт көнендә үкенәчәкләр, чөнки инде кыямәт көнендә исләренә төшерәчәк. Бүген бу ялган дигән кешеләрнең исләренә төшереп әйтеләчәк. Әфәхасибтум әннәмә халакнакум габаса ва әннакум иләйнә ла турҗагун. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, кыямәт көнендә әйтәчәк инде. Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръән Кәримдә әйтә: "Һәм без сезне хикмәтсез буш һәм ялган итеп халык кылдык дип уйлаган идегезме? Һәм безгә кайтарылмабыз дип уйлаган идегезме?" дип әйтеләчәк һәм шул көнне бөтен кеше дә үкенүдә булачак. Инде әлбәттә инде кемнәр бу көннең хаклыгына ышанмыйлар. Һәм инде 12 сентябрь көнне, дүшәмбе көнне 5 сәгать 30 минутта вәгазь белән башлана. Вәгазьдән соң гает намазы була, намаздан соң корбан чалырга мөмкин. Корбан чалу урыны бөтен шәһәр эчендә елдагыча ит комбинаты артында булачак. 4 сәгать 30 минутта шәһәрдә җәмәгать транспорты йөри башлаячак. Корбан чалу урынына бару өчен шәһәрдән автобуслар йөриячәкләр. Төп ихтыяҗны исәп, ихтыяҗларын исәпкә алмаганда, мәсәлән, торак, өй җиһазлары, кием, машина, 24 мең сум нисап малы булган кешегә Гайдел корбан намазыннан соң үзе өчен корбан чалу вәҗиб, ягъни тиешле гамәл. Корбан чалу вәҗиб булган очракта корбан шул бер кеше исеменнән генә чалына. Һәм корбан гомергә бер тапкыр түгел, бәлки мәҗбүрилеге булган һәр елны чалынырга тиеш. Фитр садакасын һәр елны бирәбез бит. Шуның кебек корбан да, әгәр дә мөмкинлеге бар икән, һәр елны тиеш. Алайса кайберәүләр әйтәләр, менә узган ел үземә чалган идем, быел мәрхүм әтиемә чалам, анда кемгәдер чалам, улыма чалам, тегеңә чалам, моңа чалам дип. Әгәр дә инде мәрхүм әтисе алып калдырмаган икән акчаларын түләп корбанны, аңарга инде чалу тиеш түгел. Ә инде үзе мөмкинлеге бар икән, тиеш. Улының, кызының, баласының, кемедер, туганыңдыр мөмкинлеге бар икән, аңарга тиеш. Юк икән, аңарга тиеш түгел. Һәм оешмада эшләүче кешеләр исеменнән, мәхәллә кешеләре исеменнән, гаилә исеменнән нәфил корбаннары чалынырга мөмкин. Нәфил корбаннары. Бу очракта оешмада эшләүче кешеләр, мәхәллә һәм гаилә әгъзалары өстеннән корбан чалу вәҗиплеге төшми. Бу фәкать нәфил булып тора, алай бергә-бергә җыелып чалганы. Ә инде аерым өстендә бурыч һәркемнең дә мөмкинлеге бар. Кемнең мөмкинлеге юк, аңарга вәҗиб түгел. Корбанны һәркем үзе чалырга тиеш. Әгәр дә төрле сәбәпләр аркасында бу эшне үзе башкара алмый икән, башка кешегә тапшыра ала. Тик өч шартны үтәргә кирәк. Беренчедән, чалучы кеше мөселман булырга тиеш. Икенчедән, корбан чалучы, әй Аллаһ, бу корбанны фәлән улы фәләннән яисә фәлән кызы фәләннән кабул ит дип әйтергә тиеш. Өченчедән, корбан чалучыга итләтә түләргә тиеш түгел. Менә мин корбаныңны чалып бирәм, миңа анда ярты кило, 1 кило ит бирәсең дигән ниләр кабул ителми. Акчалата гына түләү мөмкин чалган өчен. Һәм инде корбан гаеттән соң чалына, гаеткә кадәр чалынган корбан дөрес булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кем гаеткә кадәр корбан чала, бу аның гаиләсе өчен ит кенә булыр, ә корбан чалу мәҗбүрлеге аның өстеннән төшмәс ди. Шуңа күрә корбан чалуга игътибарлы булыйк. Ато менә элегрәк күргән буладыр, әле корбан гаит башланмаган, уже корбан итләрен сата башлаган кешеләрне дә күргән очраклар буладыр. Шуңа күрә тагы бер кабат әйтәм, корбан ите сатылмый, сатып алынмый, корбан ите һәм ул гаеткә кадәр дә алдан чалынып та куелмый. Һәм шулай ук корбан итен ул корбан сатып алынырга тиеш. Сарык аласыңмы, кәҗә аласыңмы, сыер аласыңмы, алдан хакын сөйләшеп сатып алырга тиеш. Чалганнан соң итен үлчәп, фәлән килограмм ите чыкты, итен 200 сумнан, 300 сумнан дип сатып алу алай дөрес түгел. Корбан сатып алынырга тиеш, аннары гына чалынырга тиеш. Ул чөнки аннары инде ул корбанлыкта китми. Алганнан соң нитеп, суйганнан соң итен үлчәп сату. Корбан гаит көне суя алмый калган кеше гаитнең икенче көнендә һәм өченче көнендә, ягъни 11-нче, 12-нче Зулхиҗә көннәрендә суйса да дөрес була. Әмма 12-нче Зулхиҗә көне кояш батканнан соң сую дөрес булмый. Корбанны кич белән һәм төнлә белән сую мәкрух. Корбан чалмыйча акчасын гына мохтаҗларга тарату дөрес түгел. Корбан чалынырга тиеш. Шәргый сәбәпләрсез гаит көннәрендә корбан чала алмаган кешегә корбанлыгын яки аның бәясен фәкыйрьләргә садака итеп бирү тиеш. Чала алмаган кешегә дә өстеннән төшми, акчаларын бирергә тиеш. Безнең якларда корбан итеп кәҗә, сарык һәм сыер суелына. Сарык һәм кәҗә һәрберсе бер кешегә генә суела һәм ул бер яшьлек булырга тиеш. Безнең як сарыклары. Әгәр дә куй сарыгы булса инде, менә Оренбургтан, Казахстаннардан китергәннәр соңгы елларны, алар зур булалар инде. 6 айлык булса да, әгәр зур булса рөхсәт ителә. Сыер күп дигәндә 7 кешегә суелырга тиеш һәм ул 2 яшь тулган булырга тиеш. Ул 7 кешенең һәрберсенең нияте корбан чалу булырга тиеш. Әгәр араларыннан берәрсе ит өчен, ягъни сату нияте белән катышса, берсенең дә корбаны дөрес булмый. Алтысы корбан чалабыз ди, өченчесе мин сатырга кушам ди. Аның корбаннары берсенеке дә дөрес булмый. Шуңа күрә 7 кеше дә җидесе дә нияте корбан чалу булырга тиеш. Итләрен бүлгәндә үлчәп бүлү тиеш. Теге бу нигә генә чама белән генә бүлү түгел, граммлап үлчәп бүлергә кирәк. Мәрхүмнәрнең өлешен сәламәт кешеләрнең корбанына катыштыру мәкруһ. Корбан ите өч өлешкә бүленә. Бер өлеше фәкыйрьләргә, икенче өлеше белән кунакларны хөрмәт итә, яисә туганнарына, якыннарына тарата һәм өченче өлешен өй җәмәгатьләренә калдыра. Әгәр дә корбан чала торган кеше үзе мохтаҗ булып, үз гаиләсенә генә тотса да, әгәр дә бай булып, бөтен өлешен таратып бетерсә дә дөрес. Үзе генә ашаса да дөрес, таратып бетерсә дә дөрес, әмма чалынырга тиеш. Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә дә тәүфик, һидаят бирсә иде. Ялгыш юлдан киткән кардәшләребезгә туры юлны табарга насыйп итсен. Инде Раббыбыз инде ике җомга арасында булган һәм шулай ук ике гает арасында булган гөнаһларыбызны гафу кылсын. Инде шушы вакытларда үлгән мөселманнарның рухларын шат кылсын, аларның да гөнаһларын гафу кылсын инде. Барачак урыннарын җәннәтләрендә кылсын, кылсын. Аллаһ Тәгалә һәммәләргә дә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Бәрәкаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафагна ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху самиул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибуд дуа.